Хөрмәтле зәйлеләр, сезне иң мөһим дәүләт бәйрәмнәренең берсе Россия Федерациясе Конституциясе көне белән котлыйм. Илебез Конституциясе Россия дәүләтчелеген, төрле милләт һәм дин тотучы кешеләр арасында гражданлык татулыгы һәм бердәмлекне ныгыту өчен ышанычлы нигез булып тора. Безнең барыбыз да Россия Федерациясын көчле держава, Татарстан Республикасын тотрыклы үсүче төбәк, Зәй муниципаль районын инвестициялар җәлеп итү өчен уңайлы яшәү урыны итеп күрергә телибез. Россия Конституциясе алга таба да илебез халкының конституцион хокукларын һәм социаль гарантияләрен тәэмин итүгә, гомуми мәсьәләләрне хәл итүгә хезмәт итәр дип ышанам. Кадерле зәйлеләр, сезгә чын күңелемнән тынычлык һәм бәхет, нык сәламәтлек һәм оптимизм, туган районыбыз, республикабыз һәм Россия үсеше иминлеге хакына яңа казаныш, уңышлар телим. Зәй муниципаль районы башлыгы Разиф Кәримов.